Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Хәзер кәҗәләр сәламәт булачак. Ярчалда вак мөгезле төрлекләрне Сибир түләмәсенә каршы вакцинацияләү төгәлләнде. Шолда авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Алар кайда узачак? Зур пассажир автобусларының икенче партиясе октябрда көтелә. Бу хакта бүген мэрияда аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Наил Махдиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, берничә көнлек Ярчалыга 50 нефас автобусы тапшырылган иде. Пассажир транспорты сатып алуга шәһәрдән һәм республикадан 9,5 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Якын арада автобуслар рәсмиләштереләчәк һәм исәпкә куелачак. Я надеюсь, в ближайшее время, с учетом всех тех регламентных мероприятий, которые нужно провести с ними, с этими автобусами, соответствующие документы подписать. Немаленькая сумма будет идти из городского и с республиканских бюджетов, потому что счетчик включился. Ну и надеемся, что в осенний период, с учетом всех тех, еще раз говорю, регламентных сроков и регламентных работ, они появятся на городских маршрутах. Моннан тыш шәһәр мэры Горкомунхозның матди техник базасын төзү һәм реконструкцияләү белән шөгыльләнергә кирәклеген ассызыклады. Транспорт өчен зур территория һәм диагностика постлары кирәк. Хуҗалык җитәкчеләре киңәшмәсендә Наил Махдиев яңа төзелеп килүче комплексларда балалар һәм үсмерләр өчен клублар оештыру мөһимлеген искәртте. Яшьләр эшләре идарәсенә әлеге тәкъдимне карар өчен 10 көн вакыт бирелде. Исегезгә төшерәбез, Ярчалыда барлык 28 яшь үсмерлек клубына капиталь ремонт ясалган һәм алар барысы да яшьләр арасында бик популяр. Мы собственнику, тот, кто строит жилье, должны, как местная власть, предложить, попросить, убедить, что для жилого микрорайона, где будет проживать минимум 8-10 тысяч жителей, должны быть предусмотрены места и для организации внеклассной работы детей и подростков, которые будут жить в этих микрорайонах. Хәзер кәҗәләр сәламәт булачак. Ярчалда вак мөгезле төрлекләрне Сибир түләмәсенә каршы вакцинацияләү төгәлләнде. Мондый процедурада даими һәм елына бер тапкыр башкарыла. Сибир түләмәсе аеруча куркыныч яшлы авыру. Ул үлемгә дә китерергә мөмкин. Толырак халдагы материалда сөйләрбез. И двоих оттуда выпущу. Сибир түләмәсенә каршы вакцинация процедурасын узарга тиешле барлык кәҗәләрне бергә җыялар. Ивановлар гаиләсе хуҗалыгында барысы 12 баш. Алар мөгезле төрлекләрне үрчетү белән 9 ел дәвамында шөгыльләнә. Перед выходом на пенсию решили, что и для внуков, и для детей это будет молоко полезное, продукция вся полезная. Вот, и решили завести коз. Сначала у нас была альпийская одна коза, потом мы купили козлика нубийского. И так пошло, смешанная порода получилась. Кәҗәләр сәламәт, сөт тәмле һәм файдалы булсын өчен токлану рационы төрле булырга тиеш. Ивановлар гаиләсе серләрне ача. Хорошая кормежка, сено хорошее надо, витамины. И капуста, морковь, яблоки, тыква, кабачок, все овощи, фрукты, какие есть, картошка. Все в рацион входит. Авыру интоксикация китереп чыгара, үпкәләрне, шәлекләрне һәм терене зарарлы һәм үлем ихтималы югары булу сәбәпле куркыныч. Хайваннар аны көтүлектә генә юктырмый. Сибир түләмәсе туфракта булырга һәм дистә еллар дәвамында яшәү сәләтен саклап калырга мөмкин. Шуңа күрә белгечләр хайваннарны куркынычсыз итәргә киңәш итә. Ветеринарлар әйтүенчә, вак мөгезле төрлекләрне 3 айлык яшьтән вакцинациялап була, ләкин каршы күрсәтмәләр бар. Кәҗәләр инде кәҗә бәтиләре 3 айдан ясала башлыйлар. Без аны жыл сайын үткәрәбез бу мероприятияне. Алар ашаган вакытта җирдән кергә мөмкин бу безнең инфекция. Шуңа күрә инде вакцинацияны обязательно ясарга кирәк. Хайваннарда тотрыклы иммунитет 10 көн барлыкка килә һәм ел дәвамында гамәлдә була. Ветеринарлар вак мөгезле төрлекләргә Элеватор тауында, Рябинушкада һәм Орловкада вакцина ясыйлар.
Лилия Гатина, Ильмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 13 сентябрда Шолда ауыл хуҗалыгы ярминкәләре эшли башлый. Алар декабрга кадәр һәр шимбә узачак. Фермерлар иртәнге 8-дән 15 сәгатькә кадәр сату итәчәк. Экологик чиста продукция төзүчеләр стадионы, ипподром мәйданы һәм Южный агропарка мәйданнарында тәкъдим ителәчәк. Салкын тыю сезоны якынлаша, иммунитетны ныгыту өчен иң яхшы чара туклану, ул дөрес витаминнарга, минералларга һәм файдалы майларга бай булырга тиеш. Ярчылыга күпләр яратып өлгергән Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе килде. Диңгез атлы ризыкларның 35тән артык төрен Грин сәүдә үзәгенең беренче катында сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Это вот королевский лосось. Богата витаминами, микроэлементами, очень вкусная, нежная рыба. Королевский лосось есть холодного копчения, горячего копчения, свежесоленая рыбка, чудесная, все свежее, вкусное. Рыба коптится на натуральных копилках, на ольхе, на вишне и на яблоне. Ярминкә киштәләрендә күзләр камаша бирде. Затлы диңгез ризыкларының зур сойлап алу мөмкинлеге. Рыбу всегда берем пенсионеры, сбаваем. Хотим это долго жить и красиво жить. Поэтому немножечко вот так, как они приезжают, мы всегда здесь. Мы всегда ждем, пока приедут они. Очень вкусное, свежее все. Камчатка балыгын бүтін дөньяда яраталар һәм бәялиләр. Әлбәттә, Камчатканың шын байлыгы кызыл улдык. Ул эре бөртекле авызда эри торган башка балыкларның улдыгыннан аны баш мие эшчәнлеге тәэмин итүче һәм йөрәккә һәм кан тамырларына уңай йогынты ясаучы кислоталарның югары булуы аерып тора. Гордость Камчатского края, конечно же, красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Барлык шоуларның һәм шәһәр кунакларының 13 сентябрьгә кадәр Грин сәүдә үзәге адресы буенча Камчатканың төрлелеген бәяләү мөмкинлеге бар. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Многопрофильная клиника «Тонар». Заботы о вас. Взрослые и детские врачи любой специальности. Анализы, диагностика и лечение, стоматология, косметология под одной крышей. «Тонар». Здоровье в каждую семью. Телефон в Челнах 20 40 20.